Сәлем дуслар, сезнең белән спорт тим һәм мин Назир. Бүген бездә кунакта Казаночка баскетбол клубының сакчысы, спорт остасына кандидат Карина Левенкова. Исәнмесез, Карина? Исәнмесез. Дөресен әйткәндә, баскетбол минем иң яраткан спорт төре. Ул төгәллекне һәм җитезлекне арттыра. Әйдәгез әле бергәләшеп безнең тамашачыларыбызга бу спорт төрендә сөйләп китик. Баскетбол зрелищная игра, командный вид спорта, в котором играют две команды 5 на 5. И цель игры забить как можно больше очков и пропустить как можно меньше. Надо вести мяч. Если делаешь больше 2 шагов с мячом в руках, это уже будет пробежка. Вот, и различные правила 24 секунд на владение, например, или 8 секунд, когда при выводе мяча со своей половины площадки. Наверное, это самые основные из правил. Аңлашылды, Карина. Сезнең белән бергә интервьюга әзерләнгәндә, баскетбол турында мин бик күп төрле һәм кызыклы мәгълүмат укыдым. Бу мәгълүмат сезнең белемнәрегез белән туры килә микән? Шуны тикшереп карарга тәкъдим итәм. Сез ризамы? Алайса башлыйбыз. Беренче сорау. Баскетболда беренче боҗралар нинди булган? Это были корзины от персиков. Тогда прикрепили их к перилам. Вот. Сез бик тә дөрес әйттегез. Хәзерге баскетболда боҗралар нинди биеклектә урнашкан? 3 метра 5 сантиметров. И для мужчин, и для женщин стандарт. Бик тә дөрес, 3 метр 5 сантиметр. Һәм киләсе соңгы сорау. Хатын-кызлар баскетболы ничәнче елда Олимпия уйнарына кертелә? Һәм бу елның нинди илнең командасы җиңү яулый? С историей на самом деле, наверное, будут проблемы, поэтому я не смогу ответить на этот вопрос. Где-то в 20 веке. Хатын-кызлар баскетболы 1976 елда беренче тапкыр Олимпия уйнарына кертелә. Һәм бу елның СССР командасы җиңү яулый. Җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт, Карин. Хәзер инде без баскетбол турында барысын да беләбез. Хәзер сезнең белән якынрак танышыйк. Карина, әйтегез әле, сез баскетбол белән кайчаннан шөгыльләнә башладыгыз? Һәм бу спорт төре сезне нәрсә белән җәлеп итте? Баскетболом я начала заниматься в 1 классе в 2009 году. Тогда к нам в класс пришел тренер, набирал секцию. И у нас была смешанная группа, и мальчики, и девочки вместе. Через какое-то время практически все девочки закончили, и мне пришлось идти к другому тренеру, к Второвой Наталье Анатольевне. Баскетбол привлек меня своей зрелищностью, динамичностью, тем, что это командный вид спорта. Наверное, так. Рәхмәт. Карина, сез ничә тапкыр җиңүегезне һәм җиңелүегезне хәтерлисезме? Нет, точное количество побед и поражений это сложно запомнить вообще, так как карьера длинная, с детского баскетбола до взрослого большой путь. Поражение, как говорится, это точка роста для новых побед, поэтому как поражения, так и победы очень важны для профессионального спортсмена. Карина, кайсысы күбрәк булды? Скорее поражений, наверное. Карина, сезнең иң истә калган җиңүегез турында әйтә аласызмы? Да, но, наверное, на данный момент у меня таких побед 2. Это в 2018 году мы выиграли с юношеской командой первенства России в старшем возрасте. Очень яркие эмоции были на тот момент. А в более взрослом баскетболе это было в прошлом сезоне. Мы с Казаночкой выиграли бронзу в серии с МБА, очень тоже зрелищная. Первую игру выиграли дома, вторую игру проиграли в Москве с разгромным счетом. И до 2 побед играли, в третьем матче победили и завоевали бронзу. Сез инде күп еллар бу спорт төре белән шөгыльләнәсез. Һәм бу вакыт эчендә бу спорт төрен ташлыйсы килгән вакытлары буламы? Наверное, нет. Серьезного желания бросить профессиональный спорт у меня не возникало, но так как, опять же, это очень длинный путь, бывают разные моменты, взлеты и падения, и
Закрадывались, конечно, мысли разные, но серьезно об этом думать не приходилось. Карина, сезгә кайсы күбрәк ошый? 3 очко бирелә торган зонадан туп ыргытыргамы яки штрафной ыргытыргамы? Конечно, трехочковый бросок, потому что, во-первых, это приносит больше очков для команды, и это более зрелищно, я считаю, потому что можно выполнять различные технические элементы, это выглядит красиво, изящно в игре. Но штрафной бросок, на самом деле, тоже очень важный бросок в баскетболе, иногда даже важнее остальных, так как в концовке игры очень многое зависит от штрафных, и важно справиться с волнением, попасть в его. Вот. Карина, менә бөтен баскетболчылар узын буйлы. Баскетбол белән шөгыльләнергә кыска буйларны алмыйлармы ни? Әллә инде бу спорт төре белән шөгыльләнгән кешеләр үзләре үсәләр? В баскетбол берут детей разного роста. Тут скорее важно желание и стремление к спортивным занятиям. Да, в баскетболе дети вырастают, так как они постоянно тянутся вверх, к кольцу, прыгают много. Например, я в тот момент, когда нас набирали в секцию, была одна из самых низких в классе. А сейчас у меня рост 175 сантиметров. Тренерыгыз сезне еш ачуланамы? Да, конечно, без критики не обойтись. Это часть воспитательного процесса. Если ты будешь думать, что у тебя все хорошо получается, ты не достигнешь высот в профессиональном спорте. Особенно если ты лидер команды, ты часто берешь на себя ответственность, также ты больше получаешь, чем остальные. Вот, конструктивная критика – важный элемент. Мине баскетбол төгәллеккә һәм җитезлеккә өйрәтте. Ә сезне нәрсә өйрәтте? 3 сүз белән әйтә аласызмы? Да, баскетбол привил мне такие качества, как дисциплина, ответственность, уверенность в себе, коммуникабельность, отзывчивость. Все вот в такие, очень много положительных качеств подарил мне баскетбол. Рәхмәт. Баскетбол нәк яхшыга гына өйрәтә димәк. Вот это правильно было. Карина, баскетбол өчен нәрсә белән корбан итәргә туры килә? Ради баскетбола приходится жертвовать всем своим свободным временем. Я очень много смотрю баскетбольных матчей вне площадки. Также занимаюсь в спортзале. То есть у меня все свободное время уходит на баскетбол. Также приходится жертвовать учебным процессом. Редко появляюсь в университете из-за этого. Ә сезне моның өчен университетта әрлиләрме? Да, когда я прихожу в университет, спрашивают, а вы где были все это время? Карина, ә сезне ничек куп чыгармыйлар? Ну, потому что я еще только на первом курсе учусь, все еще впереди, возможно. Ярар. Казаночкада сез 10 номер. Ни өчен менә нәкъ бу санны сайладыгыз? Ул уңыш китерәме? Номер 10 я взяла еще, когда была ребенком, то есть это было в секции у нас в первом классе. Тогда я посмотрела баскетбольный матч сборной России, и там играла Илона Корстин. У нее был 10 номер. Мне очень понравился этот игрок. Я хотела быть похожей на нее. Вот, наверное, поэтому. А удача? Думаю, да, потому что приходилось иногда играть по другим номерам, менять их. И всегда хотелось вернуться обратно к этому 10-му родному номеру. Димәк, сез кумирыгызның номерын алдыгыз. Ура! Карина, хәзер инде соңгы сорау. Сезнең иң зур хыялыгыз нинди? На данный момент самая большая мечта – это завоевать чемпионство с моей нынешней командой, с Казаночкой. А вообще, это чтобы все мои родные были здоровы. Это, наверное, самое главное. Это самая большая мечта вообще по всей жизни. Җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хәзер инде әңгәмәбез ахырында кечкенә генә уен уйнап алырга тәкъдим итәм. Сез каршы түгелме?
Каршы түгел. Уен мындай. Мин сезгә татарча сүзләр әйтәм, ә сез бу сүзләрне рус телгә тәрҗемә итеп, миңа әйтергә тиеш буласыз. Сез ризамы? Эйе. Алайса башлыйбыз. Беренче сүз Ун. 1. юк. Ун. 10. 10-10, әйе, бик тә дөрес. Киләсе сүз баш. Голова. Дөрес. Эш. 3. Юк. Эш. 3. Эш. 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 Пить. Юк. Работать. Әйе, бик тә дөрес. Работать, работа. Һәм киләсе сүз әби. Бабушка. Бабушка. Һәм соңгы сүз бөҗрә. Не знаю. Менә сез баскетболда аңа атасыз. Тупны анда ыргытасыз. Корзина. Әйе, бик тә дөрес, баскетбольный корзина. Афәрин, Карина, сез булдырасыз. Динхар өчен автографыгызны калдырыгыз әле. Баскетболдагы дусларыма күрсәтермен. Ярар. Бик зур рәхмәт, Карина. Уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт сиңа да. Сау булыгыз. Киләсе Сау булыгыз. очрашуларга кадәр.